Xeyirli kun. Biz Башкортстан Республикасында яшәүче милләттәшләребезнең рухи мирасын өйрәнүгә багышланган фәнни хезмәтләр турында матбугат конференциясенә җыелдык һәм безнең кунакларыбызны мин сезгә тәкъдим итәм. Миңнуллин Ким Мөгаллим улы, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты директоры, филология фәннәре докторы, профессор, Татарстан Республикасы Фәннәр академиясе мөхбир әгъзасы, Хисамов Олег Ришатулла, Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының фән эшләре буенча директор урынбасары, лексикология һәм диалектология бүлеге мөдире, филология фәннәре кандидаты, Насибуллина Нурида Шәйдулла кызы, институтның язма һәм музыкаль мирас үзәге өлкән фәнни хезмәткәре, филология фәннәре кандидаты, Усманов Венер Мөдәррис улы, Тел, әдәбият һәм сәнгать институтының язма һәм музыкаль мирас үзәге фәнни хезмәткәре. Ким Мөгаллимович, менә беренче сүзне сезгә бирик. Соңгы арада институтта нинди хезмәтләр дөнья күрде һәм аларның ни хисабына булар чыкты, нинди максаттан чыкты, шулар хакында сөйләп китсәгез иде. Хәерле көн, мөхтәрәм җәмәгать, хөрмәтле журналистлар. Шуннан да соңгы чорда без инде Россиядә барган ішкі саясатқа да, тышқы саясатқа да бәйлі рәвештә үзебезнең халыкларны, аз санлы халыкларны бигрәк яклау, саклау, аларның тарихын өйрәнү, мәдәниятен өйрәнү, аны халыкка яңадан әйләндереп кайтару юнәлешендә шактый гына активлаша төште эш фән дөньясында да, академик структураларда да, бигрәк тә милли республикалардагы әлеге оешмаларда Безнең институтта инде үзенең исемендә үк яңгыраганча тел, әдәбият, сәнгать юнәлешендә эшләүче инде 80 еллыгын уздырган институтыбыз үзенең беренче көннәреннән үк башлап халкыбызның рухи мирасын, мәдәни мирасын өйрәнүгә зур игътибар биреп яшәп килә. Ул инде турыдан-туры академик юнәлештә фундаменталь фән белән шөгыльләнү белән бер рәттән экспедициялар аша әлеге эзләнүләргә, өйрәнүгә материал туплау, киң планда сибелеп яшәгән күп җирләрдә төп халык булып төпләнеп яшәгән милләттәшләребезнең һәр даим аның рухи мирасын, мәдәни мирасын өйрәнеп торырга кирәк, яңа материаллар эзләргә, элеккеге булганнары белән берничә дистә елдан соң яңадан чыгып, яңадан өйрәнү, чагыштырма планда, халык иҗаты буламы ул, музыкаль юнәлештәме, сәнгатьнең башка һәр төрле буенча да диалектология, тел мәсьәләләре, аларны һәр даим өйрәнеп торырга кирәк. Шуңа күрә инде соңгы елларда без бу юнәлешне тагын да активлаштыра төштек. Бер инде 2000-нче елларның ахырындарак 8-9 еллардан biz комплекслы итеп эшлибез әлеге экспедицияларны, ягъни барлык юнәлештәге белгечләр бергә тупланып, шушы рәвешле экспедицияга чыгабыз. Экспедициялар безнең Татарстан Республикасы районнарына да бара. Һәм инде бигрәк тә активлашкан өлеше ул Татарстаннан читтәге милләттәшләребез төпләнеп яшәгән регионнарга, өлкәләргә, республикаларга чыгып өйрәнү. Соңгы 5 елдан алып карыйбыз икән без 10-нан артык төбәктә эшләп кайттык. Республикада бер 7-8 районда бу инде комплексный экспедициялар. Шуның белән бергә безнең махсуслаштырылган экспедицияларда эшләп килә. Ул инде тел буенча аерым булырга мөмкин, сәнгать юнәлеше буенча аерым булырга мөмкин. Ягъни максатлаштырылган бу инде комплексныдан тыш. Һәм инде бу китаплар барса да фундаменталь фән эшләүгә барса да бер яклап, икенче яклап без аны китап рәвешенә чыгарып, әлеге төбәкләргә, милләттәшләребез яшәгән җирләргә яңадан әйләндереп кайтарабыз, халыкка әйләндереп кайтарабыз. Һәм инде ул мәктәп мәгариф системасын эчендә, дәреслекләр эшләү эчендә журналистлар радио телевидениедәге төрле чыгышларга файдалану өчен чыганак булып торалар бу. Инде китапларга килгәндә институт безнең шактый актив эшләтә бу юнәлештә. Без 40-45 шама белән 40-45 исемдәге китап дөньяга чыгарабыз ел сайын. Төрле елларда төрле шәрәк була, күбрәк тә булырга мөмкин, азрак та булырга мөмкин. Һәм инде ул
türlü tiraj bilen, hem indi onun finans mümkünlikleri de türlüçe. Birilişi özümüzün institutka, Fenler Akademisi'ne verilgen büdjet akçasındağı mümkünlükten çıkıp Fenler Akademisi'nin özünün neşriyatı var, şunda bastırabız. İkinci bir blok bulup bara Tatarstan Kitap Neşriyatı hükümet akçasına isimlikке kırtıp bizden hizmetlerimizni şu rəvişli bara, aytik siz soňky yıllardagına göresiz iken, uzgan yıl anlatmalı sözlüknün 6 tomluğunun 2 tomu dünýä kurdy. 15 tomluk Gayaz İshakî'nin 15 tomluğu dünýä kurgan idi. Hazır mene Galimcan İbrahimov'ның 15 tomluğunun 10'usu dünýä kurdy. Mene bu yıl ahyrına kadar kalgan 5 tomu dünýä kurýarga tiş. Ýagny Tatarstan Kitap Neşriyatı şakty aktiv räwişde bizning hizmetlerini şulay ok dünýäge çygara. Şundan indi bizning döwlet programmalary respublikada 2 döwlet programmasy aktiv räwişde işlep kiler. Musynyň tillerini saklaw programmasy, ikincisi Tatar halkının öz tengelligin bilgilew yönelişi boyunca programma. Bular da akça salıngan, akçası qaralgan bizning ekspedisiyalarybızda Tatarstan çitlerden çitdägi ekspedisiyalarybız torudan şu programma aşa finanslana kitap çıgaruga da köpmüdür kulemde biz anda kaldırabız. Ýagny kitap çıgarunyň finanslawy bir neçe yönelişten formulaşa. Bugünkü günde biz bugün sizin alga Başkırtstan'a bağışlangan kitaplar bilen çygabız iken bu indi bardyk Başkırtstan bilen gine oturabız hem indi nidir sebepli Başkırtstan'a gına ihtibar berilgen digen söz tögül. Etkenimçe bizning bütün Rossiya kulemindägi hatta Rossiyadan tışdagı aytiganda kitaplar çykdy bizning Kazakstandagy milletdeşlerimiz boyunça, Özbekistandagy milletdeşlerimiz boyunça şolay işler alıp barabız. Hem indi Rossiýanyň barlyk töbeklerine bağışlangan kitaplarımız. Mene bu seriyany alıp qarybız iken biz, mene bu milli medeni mirasybız ekspedisiyalar hazinesinden bu seriyada bizning indi 20'den artık kitap dünýä kurdy. Şuna göre biz Başkırtstan bilen gene çeklenmeyiz. Başkırtstan'a kilgende, mene bunda sizin aldığınızdağı kitaplar, bular barsı da kişe bugün güne ezirlengen kitaplar tugel. Bunda bir neçe blokka bölürge bula bularını, mene bunda hazır qarap alırga bula halyk ijady boyunca 3 tomluk kitap çıktı. Bu Tatarlar yaşayan rayonlarının barsında diýerlik iňlep alıp işlengen materiallar toplangan. Halyk ijady boyunca kitaplar bara. Andan mene halyk ijady boyunca Rif agay Muhammadjanov'ның hizmetlerini toplap kitap etip çıkardık. Rif Muhammadjanov 30 yıl boyu Başkırtstanda Devlet Üniversitesinde folklor fenini okutup işlep studentlar bilen 30 yıl devamında ekspedisiyaga yürüp işlegen kişi şul toplangan material negizinde bu 3 tomlukta şunun negizinde işlendi hem de özünün hizmetleri mında Tatar halkının yola icatına bağışlangan hizmetleri. Indi maglumat üçün aytem Rif Muhammadjanov fol turdan turu bizning tanılgan dramaturg kim buldu ali? Türkçe verdim. Dramaturg. Unuttum. Bir toğan abisi. Rizvan Hamid. Rizvan Hamid'nin bir toğan abisi bula bu. Yani alar familiyalarının türlü sebepler arkasında bizning bütünde Tatarda şunday var. Atasının ismini familiya eteler, babasının ismini familiya eteler. Rizvan Hamid'nin bir toğan abisi. Mene folklor boyunca şunday materiallar, şundan indi til boyunca mında siz göresiz, Driyapanyň kitabı 84-nji ýylda dünýä kurgan bik täfsirli işlengen kitap. Biz any indi ýangadan bastyryp çygarga bulduk. Ol Sowet çyrynda işlengen kitap. Bugün de ol bir nişikde iskirmegen. Şundan mında siz göresiz, şulay ok Radik aga Sibgatov'ның kitabyn. Radik aga Sibgatov'ның bir 10 ýylga ýakyn iliginde bu kitabı dünýä kurgan idi. Ne işin kelip çykdy bu? Rifa
Абинда китабы, Радик Аға Сибғатовның китабы, өзләрінің юбилейларына деп біз аны башлаган идек, әзгенә соңғарак қалды, шулай да инде бір сананың Татарстан китап нәшрияты өзіне алды, икенчесен біз өзебез бастырдық. Шуңа күрә теге мен инде әлеге ике агайны күреп, аралашып, күпмедер күләмдә хезмәттәшлек итеп өлгереп калган кеше, мен инде аларга аның инициативасы миннән башланды, аларга булган мөнәсәбәт, аларга булган хөрмәт, алар татар дөньясында куйган хезмәтләре тагын да яшәсен дигән не белән. Шуннан тагын без менә безнең Усманов Венер биредә утыра, ул безнең шулай ук Башкортстан җегете, ул турыдан-туры эпиграфик һәйкәлләр белән шөгыльләнүче безнең беренче ел инде безнең институтта эшли. Озак еллар инде ул институтка килгәнче үк инде шушы юнәлештә эшләгән. Менә монда күргән барлык китаплар кабер ташларына, зиратлардагы булган хәлгә ул блок тулысынча Венерда. Тел юнәлеше буенча менә монда ике китап күрәсез, әйткәнемчә инде Дөрья Рамазанованың һәм инде менә Венера Рахимовнасын Булатова, шулай ук дип әйтмә. Шулай ук Башкортстан кызы. Шулай ук Башкортстан кызы. Менә бу ике китап инде әлеге шәтеш тел белгече буларак кагылып китәл. Ул китапларга менә монда безнең ике китаптан торган серияның Башкортстан татарлары Стәрлебаш районына багышланган китап. Нуридә Шайдуллина безнең Насибуллина шулай ук Башкортстан кешесе, Стәрлебашныкы, шуңа күрә ул күпмедер күләмдә таныштырып узар әлеге китаплар белән. Ягъни бу китаплар барсы да бүгенге көндә кичәгесен, узган тарихын, мәдәни байлыгын татарларның Башкортстан җирендә яшәп гомер кичергән милләттәшләребезнең озак гасырларга сузылган менә шушы яшәү рәвешен, аларның рухи байлыгын күрсәтә торган хезмәтләр. Бу китаплар инде күбесе басылып та чыкты, кайберләре әле тиражы кулга алынмаган, ләкин менә шушындыйрак юнәлештә эш итәбез. Рахмәт сезгә. Алик Ришатович, Башкортстанда яшәүче татарларның тел үзенчәлекләренә кагылышлы шулай ук хезмәтләр чыкты дип беләм, шулар хакында сөйләп китсәгез иде. Әйтеп китте. Беренчесе ул Дөрья Рамазанованың «Формирование татарских говоров Юго-Западного Башкортстана» дигән китап. Ул 1984 елда инде чыккан иде, ләкин китап менә алда әйтеп китим әле, безнең Башкортстандагы татар сөйләшләре өйрәнмәгән сөйләшләр түгел. Аларга белән кызыксыну 19-нчы гасырдан ук башлана. Һәм беренче кызыксынучылар булалар рус türkологлары, галимнәр. Шуларның берсе мәсәлән Бессоновны без гомумән татар диалектологиясына нигез салучы кеше дип галим дип саныйбыз, türkolog дип саныйбыз. Ул 1891 елда шушы Башкортстанның бүгенге көндәге төньяк-көнбатыш өлешендә яшәгән Башкортстан сөйләшләрен өйрәнә. Һәм аларның Казан теленә, татар әдәби теленә иң якын сөйләшләр икәнлеген ассызыклап китә. Шулай ук Катанов кебек галимнәр дә эшләнгәннәр. Бу 50-60 ел Җамал Валиди, Латиф Җәләй кебек галимнәр дә шушы Башкортстан территориясындагы сөйләшләрне өйрәнгәннәр. 50-нче елларда Башкортстан территориясына комплекслы экспедициялар башланып китә. Җавид Алмаз җитәкчелегендәге экспедициялар, Әнвәр Әфләтунов җитәкчелегендәге экспедициялар, Лейла Тахировна Махмутова җитәкчелегендәге экспедициялар Башкортстан территориясында бик уңышлы эшләп килделәр. Һәм шушы галимнәр рәтендә менә безнең Дөрья Рамазанованың эшчәнлеге шулай ук аерым бер урында тота дип әйтергән мен. 50-нче еллардан башлап татар диалектологлары эшли башлыйлар татар теленең, татар сөйләшләренең атлысын. Ул 89-нчы елда басылып чыга. Без инде ул атласның бүгенге көндә электрон вариантында эшләдек. Ул безнең академиянең сайтында алынып тора. Аның яңа версиясында, более мобильрак версиясында бастырып чыгардык. Дөрья менә шушы атласны җыюга катнаша. Һәм ул Башкортстан территориясындагы авылларда шушы атлас өчен материалларны туплый. Җәмәгысе ул 116 татар авылында була. Һәм аның гомуми 8 экспедиция оештыра, 108 экспедиция оештыра. Һәм бу экспедицияларның санын, әгәр дә без карасак, вакыт ягыннан карасак, алар гомумән алганда 14 ай. Ягъни елдан артык вакытын ул фактически шушы Башкортстан территориясында яшәп өйрәнә. Ләкин бу гына да әһәмият түгел. Моннан тыш әле ул тагын
Казан, Уфа, Мәскәү архивларында бик күп утыра. Менә бу китабы, менә моңа кадәр эшләнгән хезмәтләрдән нәрсәсе белән аерып та дисәк, ул иң беренче чиратта Дөрьяпа иң беренче чиратта ул безнең лингвист, диалектолог галим. Ләкин менә бу китапта китерелгән материаллар да анда иң беренче чиратта архив материаллары, тарихи чыганаклар. Ул анда менә Мәскәүдәге сакланган документларга нигезләнеп күрсәтә, Башкортстандагы килгән татарлар арасындагы ул вакыттагы менә күрсәтә иң беренче чиратларда аларның ул башкорт сүзенең, типтәр сүзенең сословие терминнары икәнлеген ассызыклый. Аларны менә шушы документлар нигезендә раслый. Анда ике татарның җир алышуы, бер-берсенә җир сатулары, аны договор нигезендә арендага бирү турындагы документларны ала. Һәм тагын да әһәмиятле менә шушы Уфа губернасында, башта Казан губернасында, аннан соң Уфа губернасында яшәгән чиновникларның документларын Мәскәүгә җибәргән, ул вакытта Петербургка җибәргән рәсми документларын китерә. Аларның күбесендә менә шушында яшәгән татарларның чынлап татар икәнлекләрен раслаучы документлар. Һәм китапның ярты өлеше менә шушы архив материалларына ссылка бара. Болгар чорыннан башлап, кайчаннан безнең бабайларыбыз шушы җирләргә килеп урнашканнар, уланы бик җентекләп һәм архив документлары белән раслый башта. Икенче яктан инде аны раслый шушы тел үзенчәлекләре белән. Тел үзенчәлекләре белән раслап, шушында яшәүче татарларның чынлап та бүгенге көндә татарлар икәнлеген раслый. Шуңа күрә миңа калса татар халкының мирасы белән кызыксынган, бүгенге көндәге бәхәсле мәсьәләләрне карап барган кешеләр өчен бу китап бик тә кызык булыр һәм файдалы булыр дип ышанабыз. Икенче тәкъдим итә торган китабыбыз ул безнең Минера Рахим кызы Булатованың китабы Татарские говоры Башкортостана реальный аспект дип атала. Ким мөгаллим әйтеп китте инде, Минера үзе дә Башкортстан кызы һәм ул Дөрьяпаның укучысы да. Минера үзенең хезмәтендә күбрәк тел үзенчәлекләренә басым ясый һәм аның менә монда Дөрьяпаның китабында кирмәгән сөйләшләр дә урын алганнар монда. Ул үзе дә Башкортстан кызы һәм ул үзе дә татар диалектология фәненә Курмантау дигән сөйләшне керткән галиме. Аның кандидат диссертациясе дә менә шушы Башкортстандагы татар сөйләшләренә нигезләнгән була. Шулай ук монда бик кызыклы татар халкының рухи мирасы белән кызыксынган кешеләр өчен бик кызыклы мәгълүматлар табарсыз дип ышанабыз. Китапларның бу кагаз вариантларыннан тыш, аларның электрон вариантлары да бар. Аларны безнең электрон үзебезнең электрон китапханәбездән институтның үзегезнең телефоннарыгызга, компьютерларыгызга йөкләтеп алырга мөмкин. Узарга кирәк Дөрьяпаның китабы бүгенге көндә сословиялар мәсьәләсендә Башкортстан территориясында килеп урнашу, анда гомумән яшәү, урнашу тарихлары башкасы бүгенге көндә шактый гына бәхәсләрдә сөйләшү бара. Әле Совет чорында ук шушы архив материалларына нигезләнеп эшләнгән хезмәт буларак. Шуңа күрә без аны инде яңадан әйләндереп кайтарырга булдык. Без аның кирешелешендә дә әйтәбез. Совет чорында тупланган, Совет чорындагы терминология һәм башкалар да кайбер күләмдә саклана, без аңа ул эшләренә кагылмадык. Шуңа күрә Дөрьяпаның бу хезмәте бүгенге көндә тарихчылар өчен дә, краеведлар, төбәкне өйрәнүчеләр, башкалар өчен дә бик матур, әйбәт чыганак һәм инде шушындагы материалларга нигезләнеп архив материалларының табу, эш итү җиңелрәк була, аның нигезе монда салынган. Минераның китабында инде siz карый аласыз, мондагы картасы бар аның. Әлеге картада тулысынча күрсәтелгән барлык сөйләшләр һәм инде кайсы сөйләшләр Башкортстанның кайсы территорияларында таралганлыгын аерым билгеләр белән, знаклар белән дә күрсәтелгән. Монда бөтен сорауларга да җавап алырга була бу хезмәтләр аша. Рәхмәт. Нуридә Шәриловна, сез дә үзегезнең китабыгыз хакында, хезмәтегез хакында сөйләсәгез иде. Фәнни экспедициялар хәзинәсеннән дигән сериядә дөнья күргән ике кисәктән торган чираттагы китап Башкортстан Республикасы Стәрлебаш районында яшәүче милләттәшләребез, аларның гореф гадәтләре, тел, авыз иҗаты, сөйләм үзенчәлекләре, шулай ук сөйләш җыр-моңнары, җирле осталарның кул эшләре, шәҗәрәләр, археографик мирас турында бай мәгълүмат бирә. Беренче кисәк татар халкының тарихына, теленә һәм мәдәни мирасына караган гомуми характердагы кереш сүз белән ачыла. Бу китапта Стәрлебаш мәдрәсәсе тарихы, урта диалектның мизәлә сөйләше, бәләбәй урынчалыгы һәм көнбатыш диалектның Стәрлетамак сөйләше,
Нә караган тел үзенчәлекләре һәм төбәк фольклорының бүгенге торышын тикшергән мәкаләләр урын алды. Шулай ук инде монда әйтеп китәргә кирәк, менә татар халкының Стәрлебаш төбәге элек-электән инде үзенең мәктәп мәдрәсәләре белән дан тоткан Гали Шөкри, Утызимәни, Шәмсетдин Зәки, Дәртмәнд, Акмулла эзләрен саклый. Стәрлебаш мәдрәсәсе үзенең 65 меңлек китапханәсе белән бөтен мөселман дөньясында танылу ала. Академик Бартель Уфадан Оренбургка барган вакытта махсус Стәрлебашка туктала һәм Мөхәммәд Шакир Тукаевның шәхси китапханәсен, Стәрлебаш мәдрәсәсе китапханәсен тикшереп, укып, ләззәт белән тикшерә һәм үзе язып чыга инде Рәмиевлар тырышлык белән басылган Вакыт газетасында Стәрлебаш үзәге мәктәп мәдрәсәләре Россия мәмләкәтендә иң югары урыннарны алып тора дип билгели. Һәм шушы язманы инде без гарәп графикасыннан гамәлдәге язуга күчереп, кушымта рәвешендә дә шушы китапка бирдек. Икенче кисәк Мөхәммәд Шакир Тукаевның Стәрлебаш тарихы һәм хезмәтләре белән ачылып китә. Бу хезмәт ике телдә языла. Беренчесе 1890 елда рус телендә языла. Ләкин инде ул бер җирдә дә басылмаган. Бүгенге көндә китап Башкортстан китап палатасында саклана. Без инде аның төп нөсхәсен алып, өйрәнеп, шушы рус телендәге вариантны да китапка бирдек. Икенчесе инде үзе исән чакта татар телендә 1898 елның Казанда басыла. Ул 2005 елда Венер Усманов, Рауль Үтәнбәй Кәрими тарафыннан кириллицага күчерелә. Һәм инде Башкортстанда чыга торган Өмет газетасында өлешчә басыла, халык таныша. Һәм 2010 елны Марсель Әхмезянов тарафыннан хәзерге безнең әлеге телгә якынлаштырып күчерелә, китап итеп басыла. Һәм 2011 елны инде Зәки Зайнуллинның Стәрлебаш мәдрәсәсе китабында ничек бар, менә шул борынгы телдә бирелә. Без инде бу китапка сайладык Марсель Әхмезяновның вариантын, чөнки ул хәзерге телгә якын. Бу шушы ике Мөхәммәд Шакир Тукаевның рус телендәге, татар телендәге китаплары, хезмәтләре урын алды. Галимнәр элек-электән инде Стәрлебаш мәдрәсәләре белән кызыксынулары зур була. Әйтегендә, Совет чорында да бу төбәктә экспедициялар оештырыла. Алик Ришатович әйтеп китте инде. Дөрья Рамазанова тарафыннан 1969-1971 елларны ул экспедициялар уза. Һәм бүгенге көндә инде Венера Булатова менә Стәрлебаш төбәгенә караган үз диалектларны өйрәнде. Анда инде ике диалект урын ала. Мәсәлән, инде сөйләш, урта диалектның Мизәлә сөйләше Бәләбәй урынчалыгы һәм Көнбатыш диалектның Стәрлетамак сөйләше. Дөрьяпа алып кайткан дәфтәрләр, материаллар бүгенге көндә мирасханәдә саклана һәм инде үзенең хезмәтләрендә дә ул урын алган. Бүгенге көндә инде Венера Булатова тарафыннан шушы хезмәтләр үзенең җыйган материаллары чагыштырма планда шушы китапка урнаштырылды. Шулай ук бу китап икенче кисәктә Стәрлебаш шагыйрьләре әсәрләре биредә инде Стәрлебашның затлы китапларынан булган Дөррел каләм китабының тасвирламасы бирелде. Шулай ук татарларның традицион музыка мәдәниятен, халык сәнгатен, бу төбәктә табылган гарәп телле кулъязмаларның үзенчәлекләрен, элегрәк тупланган халык авыз иҗаты материаллары, анализланган мәкаләләр, кулъязмаларның тасвирламалары, кулъязма мирасын саклаучылар турында һәм авыл тарихына кагылышлы мәгълүматлар бирелде.
65 меңләп кулъязманы саклаган китапханә 1923 елларда таркатыла һәм авылның укымышлы кешеләре бу китапларны үзләренә алып калалар һәм Айдабулов тарафыннан инде ул 2 тапкыр ул Бөек Ватан сугышында була, Бөек Ватан сугышына киткәндә бу китапларны ышанычлы яшереп калдыра һәм бүгенге көндә инде шул китапларның 18-е Башкортстан Әхмәт Зәки Вәлиди исемендәге китапханәдә саклана һәм Башкортстан Фәннәр академиясе кулъязмалар бүлегендә саклана. Кайбер китаплар инде халыкның үзендә, менә өйрәнелде алар. Безгә инде Мөхәммәд Шакир Тукаевның аны Акчагы Стәрлетамак шәһәрендә яши. Лейла Султанова, үзенең бабасы Султанов Садриддин, ул табиб була. Медицинага караган шушы анарда сакланган китапны безгә бирде. Безнең галимнәр тарафыннан, Абдулла Салахов тарафыннан ул тасвирланды һәм бу китапка урын алды. Шулай инде материаллар китап инде туган як тарихы һәм мәдәнияте белән кызыксынучылар өчен тәкъдим ителә. Бу төбәкнең инде хәзер шәҗәрәләр бирелде, шулай ук Хәликәй авылы тарихы турында мәгълүматлар бирелде. Инде ташъязмаларга безнең Стәрлебаш төбәге бай кулъязмалардан ул китап ташъязмаларга багышланган китап материаллар Венера абый Усмановның хезмәтләрендә чагылыш таба. Менә ул инде бүген үзе сөйләп китер ул турыда. Рәхмәт сезгә. Винер Мударисович, менә шушы эпиграфик хезмәтләр, эпиграфик истәлекләрне тикшергәннән соң нинди нәтиҗәгә килергә була, шулар хакында бәлки әйтеп битерсез. Башкортстанда. Рәхмәт. Микрофон. Башкортстанга оештырылган фәнни экспедициялар нәтиҗәсендә әйтеп үтелгән иде 2 китап һәм 4 китапчык нәшр ителде. Бик сыйфатлы, матур итеп басылган алар. Мин инде автор буларак бик шат. Шушындай күркәм китапларны заманында Харун абый Ясуповлар бастыра алмаган, төрле сәбәпләр аркасында заманасында икенчерәк булган бит инде. Хәзер шундый зур мөмкинлекләр бар эпиграфиканы өйрәнергә. Башкортстандагы иң борынгы һәм әһәмиятле ташъязмалар, алар Шишмә дип аталган зур авыл или поселок городского типа дип атала инде ул. Уфадан ерак түгел станция, Шишмә станциясы кырында борынгы зират, ок зират. Иң борынгы ташъязма Хөсәйинбәк, Хаҗи Хөсәйинбәккә багышланган ташъязма әлеге көндә дә сакланып калган. Анда аның мавзолей төрбәсе бар. Шушы ташъязмадан башка 17-нче гасырга караган 10-га якын ташъязмалар бар. Алар татар осталары Ишмән улы Килмөхәммәд улы тарафларынан язылган ташъязмалар сакланып калган. Монардан башка икенче китапчык, анысы Уфа ташъязмалары турында. Уфа ул без белүебезчә Совет чорындагы 20-нче гасыр урталарына кадәр ул дөресен әйткәндә урыс татар шәһәре булып яшәп килде. Һәм Октябрь инкилабына кадәр анда зур Галия мәдрәсәсе, мәшһүр Галия мәдрәсәсе эшләп килгән бит инде. Һәм ул шәһәрдә дә бик матур ташъязмалар бар. Шушы китапчыкка 50-гә якын ташъязма, татар ташъязмалары
урнаштырылган. Һәм алар күркәм матур итеп фоторесемнәр белән бу китапта тәкъдим ителә укучыларга. Өченче китапчык манасы Бүздек районында Шланлыкүл дигән авыл бар. Ул авылда элек-электән Ногай урдасы татарларының нәселеннән килгән Сыртлановлар нәселе, морзалар яшәгән. Һәм шушы төбәктәге таш язмаларга багышланган. Дүртенче китапчык манасы Федоровка районы таш язмалары. Бу китапчыкка кертелгән татар һәм башкорт авылларындагы таш язмалар. Монда фоторесемнәрдән башка бу китапларда прорисовкалар да ясалып тәкъдим ителгән укучыларга. Монда бер-ике сүз әйтеп үтәсе килә. Башкорт авылларындагы таш язмалар кертелгән ни сәбәпле? Bütün таш язмалар Башкортстандагы алар татар телендә башкарылган. Элекке безнең традиция буенча, Алтын Урдадан килгән традициялар буенча һәм белүебезчә Октябрь инкилабына кадәр татар мәдрәсәләре эшләп килгән һәм анда татар телендә укытылган. Шул сәбәпле таш язмаларда да, кул язмаларда да кулланылган әдәби татар теле. Аерым бер китап булып матур итеп чыгарылган Стәрлебаш авылы таш язмалары. Башкортстан территориясында таш язмаларга бай район ул Стәрлебаш районы. Мынадан башка шушы Стәрлебаш районы буенча аерым китап. Районындагы авыллардагы таш язмаларга багышланган. Икенчесе Стәрлебаш авылы таш язмалары турында. Без белүебезчә әйтеп үттеләр бит инде. Стәрлебаш ул Башкортстан, әлеге Башкортстан территориясында мәшһүр булган мәдрәсәләре белән. Һәм шушы үзәк булуына дәлил анда сакланып калган таш язмалар. Стәрлебаш районы таш язмалары бу китапта да татар авылларыннан башка башкорт авылларындагы таш язмаларда урнаштырылган. Һәм Стәрлебаш районының үзендә дә күренекле мәдрәсәләр булган. Стәрлебаш мәдрәсәсеннән башка Әйтик Куганак баш мәдрәсәсе. Һәм Башкортстанда яшәгән татар халкының тарихы шушы таш язмаларда чагылыш тапкан. Бар бит инде гыйбарә, койда безнең әби бабаларыбызның каберләре, зират таш язмалары, шунда безнең ватаныбыз. Шул сәбәпле татар эпиграфикасына без инде зур игътибар бирәбез. Шул. Рахмәт. Сораулар. Рахмәт. Мөмкинме? Минем таш язмалар буенча сорауларым бар иде. Менә иң беренче сөйләп китсәгез иде, таш язмаларның халәте нинди, торышы нинди? Алар ничек сакланып калган, нинди хәлдә һәм андагы язуларның эчтәлегендә сөйләп китсәгез иде, нәрсәләр язылган, ничек аңлый алдыгыз? Мин инде белгечем буенча сәнгать белгече. Ул гарәп теле ничкәлекләре, ул авыррак мәсьәлә. Сакланышына туры никәндә сөйләгәндә татар таш язмалары 13-нче гасырлардан сакланып калганнары бар. Әйтик, Алтын Орда чорында барлыкка килгән таш язмалар Фәрит абый Хакимҗановның сөйләве, аңлатуы буенча фрагментлар белән бергә 600 таш сакланган. Катын ханлыгы чоры буенча 300 һәм 17-нче гасырга кадәр
100'den artık. Barысы бергә 1000'e yakın taş yazma. Anlaşıla ki мәңгелек bir нәрсе дә юк. Бездә инде taş күбесенчә kullanılgan kireç taş, известняк. Олар елдан ел hava торышы белән бергә җимерлә бара, юкка чыга бара. Шул сәбәпле аның саклау юллары шул җыеп, өйрәнеп, каталоглар, китаплар чыгарып, шундый рәвештә генә саклап калу. Анда инде күбесенчә таш язмаларда Коръән аятләре, хадисләр, монадан башка фарсыча шигъри юллар да булырга мөмкин, татарча язылган шигъри үрнәкләрдә. Ну, шунысын әйтергә була, таш язмаларда еш очракта үзебезнең телебездә, татар телендә язылган текстлар башкарылган. Һәм ул традиция шул әйтеп үткән идек, алтын урда чорларыннан ук килә. Ну, тагын нәрсә дип әйтергә кирәк. Бу аерым ниндидер татар традициясы гына түгел, ул бөтен мөселман традициясының аерылгысыз бер өлеше. Ислам мәдәнияте или әйтик эпиграфикасынан ул нәрсәсе белән аерыла, теле белән генә. Минем карашымча шулай. Шуңа күрә аны ислам мәдәниятенең бер өлеше дип кабул итәргә кирәк. Onda endüstriyete gerek bile bu kitaplarda ol Ödəristüç aytıb getdi. Bunda alarның prorисовкалары белән бергә бүгенге көнгә әйләндерелгән текстлары барса да аның бүгенге көнгә әйләндерелгән, ягъни тулы мәгълүмат монда бирелә. Барса да аның шушында күпме таш өйрәнелгән, бөтенесе турында да мәгълүмат бар. Язуларының да бүгенге көнгә әйләндерелгән. Аны тагын шунысын да әйтергә кирәк, безнең бүгенге көндә әле менә экспедициядан бүленеп кенә кайтты. Венер Питрәш ягы буенча бүген эш бара. Бүгенге көнгә өйрәнелмәгән зиратлар, таш язмалар. Һәм инде әйтергә кирәк, безнең аерым махсус сайтта аерым битебез, аерым шушы юнәлештәге мәгълүматлар да тупланып бара. Хәзер инде без геолокация рәвешендә һәр ташның кайда урнашуы турында да мәгълүмат туплап барыла. Ягъни ташларның инде юкка чыгуы, искирип таралып бетүләре дә бар. Шуңа күрә аларның бөтенесе дә алар әйтик телефон ашада без ул ташларның кайда икәнен белә алабыз. Картада алар билгеләнеп баралар. Шуңа күрә бүгенге көндә инде бу китаплар белән генә шикләнү түгел, Венера инде ул безнең институтка килгәнче үк бик күп зиратларны өйрәнгән кеше, Башкортстан ягына түгел, Оренбург ягындагы бик зур элекеге зиратларны да, ягъни Россия күләмендә хәзер безнең излекле рәвештә менә бу серия безнең инде дәвам итәчәк, китап рәвешендә дә һәм инде институт сайтында кабер ташларына эпиграфикага багышланган махсус бит эшләп килә хәзер. Ягъни бу юнәлештә кемнеңдер ниндидер мәгълүматы бар икән, кайсыдыр авылда, кайсыдыр төбәктә укылмаган ташлар, ниндидер мәгълүмат җитеп бетмәгән чиракта, ул вакытта да безнең белгечләргә мөрәҗәгать итәргә була. Безнең мирасханәдә гарәп язуы буенча да, гарәп теле буенча да, башка телләр буенча да белгечләр эшлиләр, ягъни бу инде комплекслы якын килеп эш бара. Рәхмәт һәм мин төгәлрәк мәгълүмат алыр өчен мәсәлән кемдә булса зиратта фотога төшерә икән, ул моны институтка язып җибәрә, шулай эшли аламы һәм бу түләүлеме? Электрон адрес буенча да язып мөрәҗәгатен яза ала. Әйтик, укып бирү өчен ниндидер мәгълүмат бу зиратлар өйрәнелгәнме, өйрәнелмәгәнме, ягъни монда безнең шушы рәвешле эш бара да. Экспедицияга чыгып барлык юнәлешләрдә дә, барлык өлкәләрдә дә, барлык авылларны өйрәнеп бетү мөмкинлегебез әлегә юк. Менә без экспедиция буенча карыйбыз икән,
soңғы 5 елны гына алып карыйбыз, чит төбәкләрдә ondan артык Mikrofon. ondan артык регионга чыктык. 200ләп авылда эш башкарылды безнең. Ул инде татар дөньясы өчен, Татарстаннан читтә бүген инде без төрле мәгълүматларга караганда бер 4000 татар авылы бар дип исәплибез икән. Менә шушыннан күз алдына китерергә була. Ел сайын интенсив рәвештә шулай эшләп торсак та, безнең әле барлык авылларны да өйрәнеп чыгу мөмкинлеге күренми. Шуңа күрә энтузиастлар буламы, краеведлар буламы, төбәкләрне өйрәнүчеләр кемнеңдер кызыксынулары бар икән, бу мәсьәләләрне менә шушы рәвешле бер базага топлап барып була. Шуңа күрә журналистларга да үтенечебез бар. Менә бу мәсьәләне ниндидер рәвешле әйтик матбугат ашада җиткерергә кирәк дип исәплим. Ягъни сезгә ул хат яза икән, ул хезмәт түләүле түгел, укып бирү, ниндидер ярдәм. Аның белән аралашу. Микрофон. Аның белән аралашу кайда урнашкан, бөтенесендә без аны теркәп барабыз. Һәм инде шул ук кулъязмалар буенча да шул ук хәл. Кулъязмалар, кешеләрнең өйләрендә кулъязмалар саклана, ул аны ата-бабадан калган, ул аны кемгәдер биреп җибәрергә күңеле бармы, үзендә сакларга тырыша, ләкин анда нәрсә язылган, ничек язылган, нәрсә турында нинди китап икәнен беләсе килә икән, ул очракта да мөрәҗәгать итә ала. Без эшлибез ул юнәлештә дә. Рәхмәт. Сораулар бармы? Әйе. Әйе, анларсыз. Tahir Səbircan, Məqalə jurnalı. Sizin izlənülər, Tatar institut izlənüləri Başkırstan qalimləri tarafından yoqlav tapanmı? Alar bitində Tatar avlar, Tatar ikən göstərdiyi üçün, başqa tügül ikən netdiyi üçün, məsələn, sizin izlənülər dəlil bulalarmı? Necə qəbul edərlər sizin izlənülərini? Ondan sonra sizin Başkırstandan kelgan qalimlər Tatarstanda netib satlıq janlar keçitməylər belə netib. Yox, mən netib. Ondan sonra bunda istərli baş degan, istərli baş Tatarca bilən yazılmıyım o Tatarca, istərli baş deyib. Bunda istərli belə Rusça istərli baş deyib yazğansız. Variantları var indi aның matbuğatda da Tatarca bilən yazılğan bulağa deyir. Бар андай Рәсми язылышкан нигездә. Biz indi resmi yazılışqa tabi alып барабыз. Үзләренә шулай кабул итәләр. Уланы biz бит инде әйтик эскәмия дип әйтәбезме, истәрле баш, тел ягыннан китәбез икән. Текстильләрнең китапларында белән язылган шуны күрәт. Һәм Вариантлар бар. Но biz resmi рәвештә әдәби телдәге язылыш буенча барабыз. беренче сорауга менә Башкортстанда галимнәр ничек кабул итә? Ничек дип әйтим? Беренчедән институтта бездә эшләүчеләр турында да сорау булды. Институтта безнең элек-электән төзелгәннән башлап институт барлык төбәкләрдән дә килеп фән белән шөгыльләнүчеләр булган һәм бүгенге көндә дә ул дәвам итә. Бездә Оренбург ягыннан булган хезмәткәрләр бар, Ульян ягыннан бар, әмма ләкин иң күбесе инде ул Башкортстан. Һәр вакыт аз дигәндә бер 7-8 фәнни хезмәткәр безнең Башкортстаннан. Бүгенге көндә дә шул 10-га якын кеше Башкортстаннан. Ул инде төрле сәбәпләр белән киләләр, уку тамамлаганнан соң аспирантурага киләләр. Яки инде үзебез аралашу юнәлешендә эшләп чакырабыз. Алар инде актив рәвештә менә күреп торасыз, без биредә дә һәм инде монда килә алмаганнар да шушы юнәлештә эшли. Инде башкорт галимнәре белән монда бит инде нәрсә дисәк тә, сез бүгенге ситуацияны алып карасагыз да, сез анда Fənlər Akademiyası sistemасында эшләгән, рәсми институтларда эшләгән лингвистларнымы, шушы юнәлештә фольклорчыларнымы алып карыйсыз икән, бүгенге менә бу аңлашылып бетмәгән мәсьәләләргә фән дөньясының кирип фикер әйтүен сез бигрәк тә кире каршы фикер әйтүен күрә алмыйсыз. Анда фән безнең коллегалар анда катнашмый. Фольклорчылар да, тел белгечләре дә, анда политтехнологлар, анда блогерлар, анда ниндидер юнәлештә фәнни хезмәтләрне укып, үзләре аңларга теләгәнчә аңлап, эш итүчеләр язалар. Тел буенча да алар яза, анда кабиләләр, ырулар буенча да һәм башка.
Шуңа күрә инде аз дигәндә бар халык сан алу мәгълүматлары. Башкортстанның кайсы районнарында нинди авылларның татар булып рәсми рәвештә теркәлгән авыллар бар. Без ул авылларга барып өйрәнәбез икән, Башкортстан ягыннан галимнәр аз дигәндә инде әлегә кадәр алар башкорт районнарында, башкорт авылларында эшләп килделәр. Әмма ләкин соңгы вакытта, соңгы чорда ситуация үзгәрүгә таба бара. Аларның инде әйтик төньяк көнбатыш дип алабыз икән, ул якларда да өйрәнүләр бар. Без бу мәсьәләдә әлегә кадәр ниндидер бер нигә кергәнебез, бу мәсьәләгә кагылганыбыз юк. Монда инде килеп чыга, без әлеге авыллардагы халык иҗатын алып өйрәнәбез икән, башкасын без башкорт галимнәре өйрәнеп үзләренчә язу булырга мөмкин. Әмма ләкин икенче ягы бар, бу паспортлаштырыла. Менә моны ачып карыйбыз икән без, һәрбер кичкенә булса да мәгълүмат, жанрлары баш фольклорның аның үзенең паспорты бар. Кайсы елны, кем тарафыннан, кемнән, ничәнче елгы кешедән язып алынуы турында һәм аның теле дә сакланырга тиеш. Без аны шулай итеп башкарабыз. Инде кемдер бу мәсьәләгә үзенчә якын килеп, телен үзгәртеп, әлеге мәгълүматларны, паспорттагы мәгълүматларны үзгәртә икән, бу инде фальсификация дип атала инде. Андый шартлар бармы? Минем алып мәгълүматны эзләп карап ниткәнем юк. Менә әле Башкортстан буенча аларның битендә бик күп томнары дөнья күрде, фольклор материаллары. Мин менә махсус игътибар итеп карадым, андагы барлык мәгълүматлар да башкортлар яшәгән районнарда топланып алынганнар. Әлегә кадәр ул ниндидер менә бу шик сакланып килгән дип әйтә алам. Менә бу 15-20, инде хәзер 20-дән дә артык, инде 30-га якын томнары чыкты. Ул материаллар шушылай тупланганнар. Чөнки әйткәнемчә, аның паспорты бар. Паспорты буенча карарга була, кайсы районнан, кайсы авылдан язып алынуы турында. Менә монда 3 китап алганбыз икән без. Башкортстанның барлык татарлар яшәгән төбәкләрендә Рифабай Мөхәммәтҗанов берсеннән сорарга кирәк, ничек сүндерелә ул, телефон дигән барып чыкмаса. 30-га якын экспедиция уздыра. Менә шушы материаллар паспортлаштырып теркәлгәннәр. Бүгенге көндә безнең белгечләребез чыга икән, алар да шушылай итеп эшли. Менә шушы яклап якын килергә була. Каян алынган ул материаллар? Рәхмәт. Һәм тагын сорау бар. Сәрфинә Шәйхова, Идел яшьләр журналы. Бүген искә алынган хезмәтләр алар башкорт теленә тәрҗемә ителәчәкме һәм моңа ихтияҗ бармы? Нишләп алар башкорт теленә тәрҗемә ителергә тиешле? Yok, ol bit tatar материаллары, татар фольклоры. Башкортстан Республикасына калган булгач дию минде. Без барлык милли республикаларда да эшлибез. Удмуртияга чыгабыз, Мордовияга чыгабыз, Мари Элга, Чувашстанга һәр берсендә эшләп кайтабыз. Без бит аларны бер телгә дә тәрҗемә итмибез. Алар ничек бар шулай җыеп кайталар. Аларны өйрәнеп фәнни мәкаләләр нинди телдә языла? Рус телендә язылганнары да бар, татар телендә язылганнары да бар. Менә шушындай эш бара. Менә хәзер безнең бер проект бүгенге көндә бар. Калейдоскоп культур дип атала. Шушы июнь башларыннан әлеге республикалардан безнең кебек эшләүче галимнәр Татарстан районнарына киләчәкләр. Мари республикасындагы институт, Мордва, Удмурт, менә алар килеп Татарстандагы әлеге милләтләр яшәгән авылларда эшләячәкләр. Шушы юнәлештә. Алар инде үзләренең телендә китапларда чыгара. Шуңа күрә бу материалларны аңлатма материаллары төрле телдә була ала. Рәхмәт.
Мен efendi tamam bir gün sizin ikinci sorunuza cevabınıza. Mene siz Başkırtıstan yanında izlenme yapıp barasınız. Mene şu izlenmelerini Başkırtıstan alıp baratan Tataristan rayonlarındağı bu Başkırt avulları deyip biz izlenmelerimizi şunda ötken. Mene tügül mene bu kabir taşında şulay Tatarga has sıfatlar şağılış taba deyip delil deyip getirip bular mı iken? Başkırt Tatar Başka Aktanış, Müslim, Minzeli ayaklarındalar bit. Başkırtlar deyip baralar bit, değil mi? Mene siz izlenmelerini yaparsınız. Mene bizning tip maksatımız da şu. Onlar da işini küçeytip yok bu kitaplarını biz endi kayda mümkün şunda taratırga tiyişmiz. Kongress aşamı nişekme. Mene bunda yazılgan, bunda siz bir indide Başkırt milletine beyli bulgan aybirini kurmuysiz. Mene bunda 15-20 rayondan toplangan material. Mene bundağı kabir taşlarındağı şula yok. Bizning hali sanat yönelişi boyunca materiallarımız da var. Muzika yönelişi boyunca bunda materiallarımız var. Haminde bunda bizning tüslü neler var? Stavkalar. Bunda bizekler, resimler, mana bularning butinisinde analizlibiz. Şundan öğrenemiz. Bizning Bulgar şırından, Altın Urda şırından kilgen resim sanatının tradisiyalari ni rəvişli saklana. Biz şuşular bilen her birisi bilen negizlibiz. Tatarның tarixi, sanat yönelişi boyunca, muzika yönelişi boyunca, til boyunca, xalq ijatı boyunca mana bularning butinisinde bir jipke tizip qaraganda bizning izlikli rəvişdə asırlar davamında bu territoriyada şuşu bir millet yaşap kilgen. Heminde ol özünün dünyaga karşı formulaşkan, alarının bilimge umtuluğu da, mınamındağı yazılar da, xalq ijatı da, andağı bütün avul tarihleri, türlü rivayetler, neler ol naq mına özübüz turunda yazılgan. Biz şuşunun bilen endi alga taba şuşu materiallarını öğrenip analizlap alga taba alıp baruşlarga bu mümkünlük bula. Tarihçiler öğrenemende, başka jurnalistler kullana ala. Şuna göre bizning işlegen iş ol indi negiz bulup tura. Alga taba iş alıp baruş. Hamını üstüp siz aytgan müslimlerdi. Bizning şuşunday planda kitaplar çıktı Aktanış boyunca. Mine may ayında çıkardık biz Müslim boyunca kitap hemen uzaklamay Müslimde Kraevitlarning oturuşunda prezentatsiyasi bulacak. Bizning bu yıl 3-nji yıl işlediler bir Türkmenimiz Aznaqay rayonunda, hamna bu yıl tagın Aznaqay rayonuna bizning hizmetkerler. Hemenin neticesi boyunca da Aznaqay rayonu boyunca da ayrım şuşunday kitaplar bastırılacak. Hem biz ayrıca sizning fikringiz boyunca Başkırtlar özlerini kirib dagı etken rayonlar boyunca da biz şuşay dip ekirnep işlep çıkıp şuşu fikirlerini jitkirge tırışabız. Biznikimi siznikimi deyip aytуу üçün negiz bulurga tiyiş. Biz negizli rəvişdə işlew yağında atigi bir ayakka gana tügül, iki ayakka da aksaytırgan mantık bilen tügül. Şimdi mezek bari Sovet çırnağını kiletirgan. Senin şırpın var mı? Deyip soruyda var şırpın var iken sen demek temek tartasın. Demek tartasın iken sen eli biraz salıştırasındır da eli. Biraz salıştırasın iken sen eli teginden da jirisindir eli. Deyip kitire de pek naşar kişi ikensin sen de. İkincisine akile de sonra senin şırpın var mı? Var de. Sen pek naşar kişi iken de. Yani mantık, если sen etigende Başkırtistan'da yaşaysın iken, kimdir anı Başkırtistan deyip etiyken avulunu mantık Bulurga tiyiş. Mantık andı iki ayakta da aksaytırgan bula almayı. Biz indi bu materiallar aşağı, bu kitaplarda, iş kitapta 200'ge yakın avulunun bağışlangan avul tarihi yazılgan. Türlü variantta. Alar bir kıska, bir primitif de bulurgan mümkün bugünkü karıştan. Ama lakin halk özünün avulu turunda mağlumat bire. Ama ol barsı da Tatar dünyasına bağışlangan. Bu yaklap öğrengende bir köp materiallarga kelip çıkarga bula. Negizi var mı anın yok mu? Şimdi bizning Emirhan Yenikinin aytgan sözü var. Halk tarihi halk köngülünde deyip. Mana şu halk köngülünden tirkep bire biz öğrengen kişiге mağlumat var. Halk köngülünden çıkıp karaganda kim indi halk? Halk köngülünden anda sorav koyulmay.
Mında bir nindi de, mında arılar da yok, mında kabileler de yok, mında avullarının tarihi var. Özlerinin toponimi sistemasındağı, gımmi sistemaдағы Tatar dünyasındağı mağlumat var. Andağı bütün istelikler, bütün rivayet legendalar, alar bir bütün Tatar dünyasındağı folklor janrlarının sisteması rəvişində bara. Mında başqaça mağlumat yok. Hem benim bir Alik Irşatoviç sizden sorusu kelgen idi. Mine bizge ayttılar bit, epigрафик isteliklerdagi yazmalar alar Tatarcha dep mana nechik sizning qaysingizga berga bu so'rovni masalan siz lingvist olarak menga beya bersangiz edi. Ikkingizning de endi tugolroq aytib ketsangiz edi. Nechik mana onda bormi masalan Boshqirt yazmalari, Boshqirt yozuvlari hammani Boshqirtistonning Boshqirtlar yashagan tubaklaridan da qabr tashlarilar ikkinchimi, ondagi yozuvlar ikkinchimi? Ular ayriladimi? Haligine qagıldı da endi. Mana bu so'rovga men shularaq javob berem. Bu mening shaxsiy fikrim deb aytayim ekan. Mana Staribosh avuli ziratlarındagi tosh yozmalar, ular Tatar tilinde yozilgan. Onlar Tatar kişileri, көрнеклі Tatar kişilerine koyulgan toş yazmalar. Bunlardan başka var Kozak şahısları, medreselerde okutkan, Kozak milletinden bulgan halfeler. Staribosh'tagına tügül eytik, Orенбург dolasında, Orенбурg'ның özünde, Korgalı'da, Boşkurt türelerine, eytik Kozak türelerine koyulgan toş yazmalar, inkılapka hatlik, yazılgan toş yazmalar, onlar Tatar tilinde boşkarılgan. Ул şurada Künyak Ural tübegindeki toş yazmalarda Kozakça ili Boşkırtça yazılgan min tekstlarını görgenim bulmadı. Onlar fakat inkılaptan sonra şuşu alfabetler edebit tel borlukka kelgeçkene Boşkırt tilinde ili Kozak tilinde tekstlar yazıla başlangan eytik 20. asır başlarındagına. Mana bu Staribosh toş yazmaları turunda söz alıp barsak, ili eytik Şişme toş yazmaları, ili Ufa toş yazmaları, bu Tatar mirası gına tügül dip sanayım men. Ol Boşkırt mirası da. Çünkü Staribosh medreselerinde Boşkırt milletinden bulgan şagirdlerde okugan hem köpkene körnekli Boşkırt, şın Boşkırt alimleri onda okuganlar, bilim alganlar. Şuna göre ol Tatarnıkı deyip təqdim etilse de ol ortak miras. Buna şundarak fikirdeyim. Rahmet. Bunda indi yine düzeltmek gerek. Bu Staribosh tübegindagi Staribosh'tagi medreselerge kelip bilim alu. Ayrım kararga gerek, bilim alalar da özleri yaşayan tübeklerge taralıp yaşı okuta, şunun bilen ömür kişire başlaylar. Endi anın yaşayan avulu Tatarlar yaşaytırgan avul iken, ol anda barıp urnaşı, ol indi bik sirek ışırak bulurgan mümkün. Şuna göre başka, meneli Fedorovka rayonu tağın kaysıtılarını getirdi vener. Anda Boşkırt avullarındağı taş yazmalarda toplanılgan ayrım ışırakta deyip etti. Aları da Tatar tilinde. Mene şular turundağına söz bulala. Avulu Boşkırt iken, yazmaları Tatar. Bilim alganlar, hem indi ol yazını başkarışılar Tatar medreselerinde bilip alğanğa göre. Alarının indi kalgan bir köpçülüğü ol Tatar avulları, Tatar turaklarında beyli rəvişdə. Yani bunu şuşla etip anlav dürüsttür deyip olayım. Toğun bir söz etip ötesi kele Boşkırstan'da tuğu bisken kişi bularak şejere yazıların tekşirgende arxiv dokumentları boyunca elegirek biz oğayledeki tuğanların bilen Mişer avulunda tuğu bisken biz iken biz Mişerler dipkene bileydik. Arxiv materyalların barlı başlagaç onda nesili bizde Kozan Tatarları da, Yavuşevlar buluğu da açıklana, ortaba Boşkırtlarının buluğu da, terengirek gitsen iştekler, Nogoylarının da, Kıpçaklarının da buluğu açıklana. Şuna göre bu nindidir bir uçuraklığına hal tügül, köp
гаилеләрдә күп кешеләрнең менә шушындый нәсел язулары төрле тармаклар белән ару кабиләләр белән бәйләнешле. Без инде бер төрле генә фикер йөртәбез, чөнки теге барыбыз да җентекләп өйрәнмәгәч, я башкорт, я татар дип кенә фикер йөртәбез. Но мин үземчә уйлыйм инде, менә башкорт зыялылары еш кына татар мирасын башкортныкы дип тәкъдим итәләр. Күренекле шәхесләрне алар башкортлардан булган икән дип фикер алып баралар. Мин инде бу күренештә нәрсә уйлыйм, чөнки башкорт татарга бик якын, ул татарның бер өлеше кебек кабул итәм мин. Шул сәбәпле алар шушылай уйлый һәм татарның мирасын үзенеке итеп кабул итә. Һәм монда бернинди дә теге аңлашылмаган сорау юк дип уйлыйм. Кабер ташларындагы бу язуларны төньяк көнбатыш сөйләмендә дип әйтүчеләр юкмы әлегә? Ну, нәрсә дип әйтәсем килә, таш язмаларны Башкортстанның һәр төбәкләрендә тикшереп чыккан юк, әмма ләкин бу традиция башкортларда бик булмаган, таш язу традициясе. Мәсәлән, Әбҗәлил районы дибез. Ул яклардагы кайсы бер авылларда булганым бар, онда таш язмалар кую традициясе юк. Әйтик, көньяк Башкортстанда, онда ул традиция Оренбур һәм Каргалы мәдрәсәләре белән бәйле, һәм башкорт таш язмаларын онда язганнар шул ук Каргалы һәм Оренбург татарлары, татар телендә башкарылган. Инде көнбатыш Башкортстан ягындагы таш язмалар турында сүз барса, алар безнең тарафтан әлегә җентекләп яхшылап өйрәнелмәгән. Ул таш язмаларның булуы бит әле бәйле мәдрәсәләр булуы белән генә түгел, таш карьерлары булуы булмауы белән дә бәйле. Еш очракта әгәрдә ташлар юк икән, читтән китерелгән таш язмалар кулланылган. Безнең вакытыбыз чыгып бара, мәгълүматча бу китапларны, мәсәлән, сез әйттегез, сайттан күчереп алырга мөмкин дип, әгәр дә кемдә булса, мәсәлән, алдырга теләсә, кайдандыр сатып алырга заказ бирергә мөмкинме? Мәсәлә, катлауларак инде, чөнки бездәге хәл китап тарату, чыккан китаплар белән эш итү республикадагы кебек инде. Китапны чыгарганчыга кадәр без күз алдына китерәбез, ничек итеп эшләргә икәнен, калган өлешендә без инде үзебез ничек булдыра алабыз, шушылай итеп таратабыз китапханәләргә дә. Кайсыдыр төбәккә, районга багышлана икән, алар белән аларга бирү ягын карыйбыз, күп өлешен. Шуңа күрә үзебезнең институт акчасына, бюджет акчасына чыккан китапларны оешмаларга бирә алабыз, дәүләт оешмаларына, китапханәләренә. Менә шушы рәвешле. Ниндидер шарланган, башыннан ахырына кадәр көйләнеп биткән механизм кызганычка каршы республикада әлегә юк. Микрофон. Biz bu kitaplarını satuğa çıkara almayız. Yani bir ilişanın devlet programması boyunca devlet bir tapır akşa tülegen o kitaplarını çıkaruğa özümüzdeki yani kitaplarını satu bilen şöyle başla olunca yana bir nige alıp kireyindi. Ötçe fen bilen gene şöyle evet gene etip kitaplar yazıp yaşav tınışlarlar. Devlet uyuşmalarına, mekteplerge, oku yurtlarına, kitaphanelerge resmi rəvişdə birəbiz bütün bulğan tirajlarını. Rayonlarga barabız iken, ranoğa resmi rəvişdə tapşırabız, rayon kitapxanasına küpmü kitap alıp qayta alabız. Yani bir rayonga bağışlanğan kitap çıkarabız iken 500 egzemplar 250 egzemplarını rayonga resmi rəvişdə tapşırabız. Alar anı kitapxanalarga taratalar, neçə gitip kullanalar, şulay kullanalar. Qatlı olarak çıkan kitaplar bilen işitu algataba
Әлегә катлаулы. Яхшы. Әйткәнегезчә, электрон вариантта сездә бар инде алар барсы ва Вариант безнең сайтта. сайтка һәрберсе куелып бара. Рәхмәт. Яхшы, рәхмәт, Гүзәл. Рәхмәт. Исән сау буласыз.